Достар, сәлем. Без бүген уранга барабыз. Уран? Улайһа скафандр алырга кәрәк. Назгөл, без уран башкортларына кунакка барабыз. Уранда ла башкорттар яшәйме? Назгөл, Шулаймы? Минәдер болай? Осток, уранға. Әйюк, уран ырыуына! Нурбостан сәяхәте яңа авылга юл тотты. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы бында уран ырыуы йыйыны үткәрә. Байрам яңа авыл калаһында үтте. Өлкәндәр 7 һөйләшеү корды, фикер алышты. Ә без тамырдар балалар янына ашыктык. Туйгансы уйнарга, аралашырга, гаилә менән фотога төшергә. Уран ырыуы әлеге вакытта Яңа районында күбеһе яшәйдер. Аларның ханы 20 мең кешенән артмайдыр ул. Ләкин бәләкәй ырыу булуы карамастан, уның тарихы бик бай. Уран ырыуының башлангысы 8-нче, 9-нчы буаттардан башлана. Ул башкорт ырыуларының иң борондарынан дип санала. 17-нче, 18-нче буаттарда уран ырыуының биләмәләре хатта Каманың теге яр буена сыккандар, ягъни аларның биләмәләре бик зур булгандар. Һәм ултырак тормыш менән яшәй башлаганда аларның территориялы нык кына кыскарткандар һәм әлеге вакытта алар тулыгынса әйтергә кирәк Яңа районында яшәйләр. Минем нәсел агачым башына булай. Беренче буын Юлай Хужа була. Ул Иске Уртавыл авылында дөньяга килгән. Юлай Хужа Ибраһимга гомер биргән. Ибраһим Яңа Уртавылда яшәгән. Ибраһим Габдурахманга гомер биргән. А Габдурахман минем корт көтүгә Мулакайга биргән. Бишенче буын була безнең әбей бабайларыбыз. Илгиз белән Хафиза. Аларның улы минем әтием Линар һәм аның кызлары без. Азалия апа белән мин Галия. Сез дә нәсел агачыгызны белегез, әби бабайларны хөрмәт итегез. Бүген һүзем уран хакында. Уран Менделеев таблицаһының 92-нче элементы. Уран руда, нык радиоактив, тик файдалы мәгъдән. Уран Кояш системаһы планетаһы. Тик бүген мин был урандар хакында түгел, ә уран ырыуы тураһында һөйләйм. Уран боронго башкорт ырыуы, сыгышы Дәшти Кыпсак далаларынан. 16-нчы буатта урандар Ирәкте ырыуы башкорты Исәнхан итәкләгән Төньяк Көнбайыш башкортларына килеп кушыла. Башта улар Мияз буйдарын үз итә, азак Кама һәм Бүвәй ярдарын төяк итә. Әле уран ырыуы башкортлары Башкортостандың Яңавыл районында яшәй. Элек уран ерләре зур булган тиҙәр, тик колонизация осорында тартып алып бөткәндәр. Уран старшиналары асаба ерҙәрен һаҡлап ҡалыу өсөн Мәскәү, Санкт-Петербург юлдарын тапаған. Шуларҙың береһе Ҡарман Бикбов. Ҡаһарман старшина 1694 йылда асаба ерҙәрен бирмәҫ өсөн прошение менән Мәскәү кенәзенә барған. 1704-1711 йылғы башҡорт ихтилалы башында ла ул торған. Әле Яңауыл районында уның исемен йөрөткән ауыл бар, Ҡарман ауылы. Ҡаһарман старшинаның улы Юзи Карманов та арҙаҡлы кеше булған. Ул да атаһының юлын дауам итә. Башҡорт ерҙәрен уңға-һулға таратмауҙы һорап, арҡаҙашы Тимур Мутин менән Санкт-Петербургка тиклем барып итә. Уран волосы башлығы Айсыуак Ямағолов та Кама аръягындағы ерҙәрен Камбарка заводына бирмәҫ өсөн көрәшкән. Үҙенең был ерҙәргә хужа булыуын рәсми документ менән раҫлаған. Уран башҡорттары ерҙәрен талап тартып алыуға ҡаршы булған. Шуға ла Салауаттың ғәскәренә ҡушылып, азатлык өсөн көрәшкән. Тағылы Шәмси Абҙанов менән ғорурлана урандар. Ул Башҡорт дәүләт университетының тәүге ректоры булған. Бына шундай дан халыҡ булған урандар.
Менә безнең кебек булганнар инде ул урам башкортлары, чөнки без бит күчмә башкорт түгел. Без килеп утырганнар да җир эшкәртеп, үзләренә мал-туар оештырып, кортчылык белән шөгыльләнеп яшәгәннәр. Менә үз диалектыбыз, үз телебез бар. Шуңа күрә үз ягын бик яраткан мин урам башкортларының бер представителе дип үземне атай алам. Уран ырыу башкортларынан билдәле шәхестәр сыккан. Танылган йырсы Радик Гәрәев турында һөйләйбез. Кайда гына сыгыш яһамаган, ниндәй генә илдәрдә булмаган. Радик Гәрәев уран ырыу башкорты. РСФСРның һәм Башкортостандың халык артисы. Опера, эстрада һәм халык йырдарын бердәй оста башкарган. Уны Башкортостандың алтын тавышы дип йөрткәннәр. 4 яшеннән Мөслим Мөгәмаев йырдарын тыңлап үскән. Азак ике бөек йырсы дуслаша, бергәләп иҗат итә. Радик Гәрәев 1993 елда Сочила Кызыл Кәнәфер халыкара конкурсында гран-при яулай. Уралым башкорт халык йырын башкарып, барыһын таң калдыра. Сочи калаһының филармонияһы, илдең башка театрдары яшь йырсыны үзләренә эшкә сакыра. Хатта Америкадан сакыру кагыды ала. Илдең иң билдәле композиторлары уга йырдар яза. Тик Радик Гәрәев башкорт сәнгатенә тогры кала. Гомеренең һуңгы көненә тиклем Башкорт дәүләт опера һәм балет театрында эшләй. Хәерле сәгатьтә, кызлар һәм егетләр. Салям, достар. Вы понимаете башкирский? Да. Ну, значит, сегодня будем учиться разговаривать на башкирском языке. Так ведь? Да. Как вы думаете, салям как переводится? Вот. Так вот, давайте сейчас скажем друг другу привет. 1, 2, 3. Салям! Карты не белән килдем, шәҗәрәне сөйләргә. Үземне шәҗәрәне беләм, Салихиян, аның баласы Габсәлам, аның баласы Захид, потом Зикаф. Зикафның 8 улы бар. Безнең башта берәр генә кешеләр булганнар бит инде. Соңыннан нәсел агачыбыз әнә үскәннән үсә инде, 8 малай булгач. Шулай итеп, нәселебез агачыбыз киңәйгәннән киңәя. Ике ул үстердек, Илмир, Иленар. Менә оногыбыз берсемендә. Улыбызның олысы фермер булып эшләй авылыбызда, маллар карай, үзенең фермалары бар, техникалары бар, ашлыклар чәчә. Менә семьялар белән булышабыз, менә малайлары бик булышалар инде. Шулай авылда яшәйбез, үзебез корт карайбыз, чын авыл тормышы белән кайнап яшәйбез инде. Барда тырышлар, бөтен нәселебез белән шундый эшчәннәр, менә балаларның бәләкәй генә дип тормыйлар, бөтен эшкә дә аларга чаклы шулай эшләйләр инде, тырышлар балалар, Аллага шөкер. Урандардан колагына аю басмаган. Кемдә алма музыкаль яктан һәләтлеләр. Хәзер зирәклеккә һанап карыйк. Кем иң күп Нуртин йыеп, Уран зирәге исеменә лаек булыр икән? Карыйк. А вы знаете вообще, к какому роду вы относитесь? А ты сам знаешь свой род? Конечно, знаю. Я отношусь к башкирскому роду Катай. Эти катайцы, катайцы, не китайцы, не путайте. Катайцы обитают в Белорецком районе. Белорецкий район, горный район, красивый район, наверное, знаете. И вот там живет моя бабушка, и поэтому я отношусь к этому племени. Кстати, знаете, да, как называется ваше племя? Уран. Правила нашей игры просты. Эта игра назначена на зрительную память, то есть вы должны посмотреть. Должны запомнить этот знак. Потом мы убираем листочек, и вы должны нарисовать. Кто быстрее, тот получает Нуртин, как мы и говорили. У героя Хомай. Хумайда. Хомай. Какие волосы? Зеленый. Правильно. А что не хватает еще у Хомай? Правильно. Вот. Это у нас Хомай. Бүген кортлар турында сөйләделәр, башкорт атлары турында, курай турында сөйләделәр. Әйбәт булды.
Мне очень понравилось мероприятие. До этого я не знала, к какому роду я отношусь, но теперь я знаю, что я отношусь к башкирскому роду Уран. Спасибо большое телеканалу Тамер за такой познавательный сериал, и за участие я получила такие подарки. Шулай итеп, иң күп Нуртинде Артем Тимиргалеев ейді. Уны Уран зирәге исеме алуы менән котлайбыз. Тик Артем туган телен белмәй. Зирәк егет үз фикерен русча әйткерде. Мне очень понравился ваш мультфильм, он очень крутой, и я очень рад, что я стал счастливчиком и умником уранского рода. Все герои в Нурбустане хорошие, но больше всего мне нравится Хумай, она самая красивая. Хурай, я баулан түгелих нур, улысынлап та йөрәк йылғанан, кояш яктыһынан, йондоз нурынан хасил булган. Гаилә тамыры, фотосессия. Ай-һай купшы икән урандар. Калай матур гаиләләр йыелган. Біз Янаул районы, Кисақайын ауылы, Рашитовла гаиләсе. Біз Уран урыннан малайға мәктәптән задание бирделәр, шәҗәрә эшләргә тиеп. Мин дә ул нигә кызыгып китеп, шушы менә шәҗәрәне эшләргә булдык. 5 поколениегә пока әле беләбез, шуңа балаларга күрсәтеп, өйрәтеп, дальнейшем тагын улы агачлар, ниләр, веткалар, чтобы не булсын, күп белсеннәр, шушы нине дәвам итәргә. Ул булган зур ковер формасында, аны киткәннәр институтка. Институтка әни изләп баргач, Зүрәнкәй сөйләгәннән соң, аңа копиясын гына биргәннәр. Бик зур булган ул. Монда барысы да кермәде, монда безнең 2 нәсел генә инде, менә безнең фамилия. Ул ковер бар ул бездә, менә кайсылар фамилиядә белмәем кемдә, Иля Ахмадиевлар, Иля Рахматкуловлар внукларында. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Уран ырыуы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Игътибар. Уран ырыуы кайсы планетада яшәй? Уран планетаһы, Ер планетаһы, Марс планетаһы. Дөрес җавап Ер планетаһы. Уран ырыуының билдәле шәхесе Фәйзи Гаскәров, Радик Гәрәев, Мостай Кәрим. Дөрес җавап Радик Гәрәев. Кайсы тамга уран ырыуыныкы? Сүкеш, дуга, ыргак. Дөрес җавап Сүкеш. Ярай, миңа кайтырга вакыт. Остом! Тай болот һәм куй болот, ике елга вачымда.